Бисмилла, альхамдулилля, вассалату вассаламу аля набина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Әмма бәгъд, барча мактау хәмд сәнәләр Раббыбызга тиешле. Ул ана шушы галәмнәр белән идарә итә, күп төрле ни'мәтләр биреп тора. Шуңа һәр вакытта да Аллаһы Тәгаләне мактарга бурычлыбыз. Һәм түребездән чыккан салават шәрифләр дә сөекле пәйгамбәр саллаллаһу рухына, әһлүл бәйтенә барып ирешсә иде. Һәм аның һәр вакытта да хәдисләрен укыганда, аның исемен ишеткәндә безгә саллаллаһу алейхи вәссәлам дип салаватлар әйтергә кирәк. Адәм баласы, бигрәк тә иманда булган мусульман кешесе гөнаһлар белән танышып, шушы гөнаһлардан ерак булырга, шушы гөнаһны эшләмәскә тырышырга бурычлы. Ни өчен дигәндә, чөнки шушы гөнаһ кылу безнең тормышыбыздан бәрәкәтне ала. Гөнаһ кылу төрле бәла-казаларга дучар итә. Гөнаһ кылу күңелебездә тынгысызлык, төшенкелек булдыра. Гөнаһ кылу кайбер максатка ирешә алмавыбызга киртә була. Гомумән, тормышыбызны пычрата, ямьсезләндерә гөнаһ. Шуңа да сахабалар Пәйгамбер саллаллаху гел сорап торганнар гөнаһлар турында. Бер сахаба әйткәнчә, кеше ди гел яхшылыкны сорый ди. Мин гел гөнаһларны, явызлыкны сорыйм ди, шушы гөнаһны, явызлыкны кылмас өчен ди. Менә шуңа да Абдулла ибн Мәс'уд Пәйгамбер саллаллаху сорадым ди. Бу хәдис безнең Бухари һәм Муслим җыентыгында килә. Сәәлту Расулиллаһи саллаллаһу алейхи ва сәлләм Әйю зәнбу әгъзам ди. Кайсы гөнаһ ди иң куркынычы ди. Иң зуры ди Аллаһ каршында ди. Пәйгамбәр саллаллаху әйтте ди, "Ан тәҗәлә Аллаһа ниддән." Аллаһка ди тиңдәшлек кылу, ширк кылу. Аллаһ белән берәр путны, берәр сынны, башка төрле ялган уйлап чыгарган иләһне Аллаһ белән бер дәрәҗәгә кую. Моны уйларга кирәкми. Нәрсә булса сәҗдә кылу. Нәрсә булса шушы поттан агачтан сорау. Бу булырга мөмкин. Күңел белән дә бер тигез куерга. Әгәр дә без Аллаһтан өмет итәсе урынына Аллаһы Тәгаләгә тәвәккәллек итәсе урынына. Аллаһы Тәгаләдән ялварып сорыйсы урынга. Аллаһы Тәгаләне яратасы урынга. Башка матди нәрсәләрдән яки башка иләһләрдән өмет итәбез икән, сорыйбыз икән, күбрәк яратабыз икән, без инде Аллаһ белән шушы потларны, шушы иләһләрне тиңләгән булырбыз. Әгәр дә без һәр вакытта да акчага тәвәккәлләп, акчадан өмет итәбез, инде акчам бар, һәм ул миңа ярдәм итәчәк шушы эшне эшләп чыгарга дип. Димәк, без акчаны куйган булабыз инде бер дәрәҗәгә. Дустыбызны алдык икән без. Все, мин аны тиешле урында дустым бар, бергә укыдык, миңа гел ярдәм иткән, все. Бөтен ышанычым анда. Миңа тәвәккәлләдем инде, бөтен эшем тапшырдым, ул проблеманы чишәчәк. Нишлибез? Аллаһтан өмет итәсе урыныңа, Аллаһтан ышанасы урыныңа, Аллаһка тапшырасы урыныңа без шушы кешене китереп куйдык. Асылында без беләбез, Аллаһ белән беркем дә тигез түгел. Аллаһ Субхану Коръәндә дә "Фәлә тәҗалу лиллаһи андада ва антум та'ламун". Аллаһка ди, беркемне дә тиң куймагыз ди. Сез беләсез ди, аның тиңе аңа охшаган, аның белән көч-кодрәткә ия булган зат юклыгын. Шуңа да аны беркем белән дә тиңләмәгез ди. Шуңа күрә дә менә динебездә шушы ширк дип атала. Ул иң куркыныч гөнаһларның берсе булып тора. Әйе, күп вакытта кеше потларга, сыннарга табынмаска, гыйбадәт кылмаска мөмкин. Әмма бит гыйбадәт аның белән чикләнми. Бүгенге көндә иң зур проблемабыз нәрсә? Күңел гыйбадәте. Йөрәк, калеб белән кылына торган гыйбадәт. Санап киттек бит алда өмет, тәвәккәллек, курку, ярату, Хошуклык, өмет итү, ышану. Мусульман кешесенең иман әһеле ул булырга тиеш бары тик Аллаһтан гына. Чөнки кеше уйлап чыгарган шушы ялган иләһләр, путлар, сыннар, статуэткалар ниндидер, картинкалар, алар бит үзләре бернинди ярдәм итә алмый. Алар үзләре ярдәмгә мохтаҗ. Чөнки Аллаһ кына бирүче. Һәм Аллаһ кына нәрсәдән булса саклап калучы. Болар бары тик кеше тарафыннан уйлап чыгарган гади бер агач, таш, тимер, кәгазь. Агачны учакка атсаң янып бетә, ташны суга атсаң бата. Үз-үзенә дә ярдәм итә алмый. Ничек сиңа ярдәм итсен ул? Син таккан талисманнар. Ничек ул сиңа ярдәм итсен? Аның җаны да акылы да юк. Ничек? Ничек ул кара мәче сиңа ярдәм итсен? Ничек буш чиләк синең Юлыңны уңышсыз кылсын. Безнең бит юлыбыз да, максатыбыз да, аңа ирешәбезме, юкмы, юлыбыз уңамы, юкмы, ул бит Аллаһтан тора. Ниндидер мәчеләрдән, буш чиләкләрдән, акча керүдә, кермәүдә кич белән акчаны идәнгә куюдан түгел. Яки кич белән идән себермә, акча булмас дип себеркедән идән себерүдән тормый. Раббыбыздан тора. Гөнаһларыбыздан тора. Гөнаһ кылдык икән, әйе, керемебез кимергә мөмкин. Чөнки монда да Аллаһ идарә итә. Ә, син гөнаһ кыласың менә, мә сиңа дип бәрәкәтне ала. Аллаһ Тәгаләдән тора безнең бөтен тормышыбыз. Шуңа да менә бу ширк дигән тиңдәшлек кылу, иннә ширка ла зулмун азим. Иң зур золымлыкларның берсе. Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәне кичерәм ди, шушы ширкне Аллаһ белән башка затка табынуны, башка зат белән күңелеңне бәйләп яшәүне ди кичермим ди. Ниса сүрәсендә Аллаһ Субхану Тәгалә әйтте бит. Ширктан башка, тиңдәшлек кылудан башка гөнаһларны кемгә тели кичерәм ди. Әмма ширкны ди, тиңдәшлекне беркемгә кичермим. Адәм баласы шушы тиңдәшлек кылып, Аллаһтан башка бүтән потларга, сыннарга, иләһләргә табынып, гыйбадәт кылып үлә икән, бу иң зур гөнаһларның берсе, мәңгелек җәһәннәм әһелләреннән була. Алла сакласын. Әйе, тәүбә кылып, туры юлга басып, Аллаһка гына гыйбадәт кылып яши башлый икән, бу вакытта, әлхәмдулилла, ул вакытлыча кереп чыгарга мөмкин, әмма мәңгелек җәһәннәмдә калмаячак. Һәм икенчесе ди, сумма әйди. Аннан соң нинди зур гөнаһ ди? Сумма ан тактула валадака хашьятан якула ма'ак. Синең белән бер рәттән утырып, синең белән ашар дип, сиңа факирлек китерер дип, шуннан куркып, балаңны үтерү ди. Әйе, элек тә булган кайбер җирләрдә шулай бит инде, кызларын күмгәннәр анда, балаларын үтергәннәр. Курыкканнар боларны без ашата алмабыз. Болар безнең ашый торган ризыкны ашарлар дип. Бүгенге көндә аны чагыштырып була, галимнәр әйтә, абортлар белән. Кайбер кеше, хәтта гаиләләр матур гына яши. Балага узалар. Тормыш авыр инде бүген. Тормыш алып барырга читен инде. Нишлиләр? Аборт кылалар. Куркалар нәрсәдән? Шундый матур бар нәрсә дә бар. Бай тормышта яшибез шулай. Элеккеге вакытта әби-бабаларның бүгенге көндә яртысы түгел, өчтән бере дә юк. Булмаган. Әмма нишләгәннәр? Аларда тәвәккәллек булган. Аларда өмет булган. Алар яхшысын өмет иткәннәр. Аларда кешелеклек булган. Алар алып кайтканнар дүртне, бишне, тугызны, унны. Бүгенге көндә бөтен байлык бар. Әби бабаларыбызда булмаган, шулай бит, өчтән бере дә булмаган байлык бар. Хәтта алар хыялланмаганнар да мондый байлык турында. Әмма бер, ике, аннан артты икән инде аборт. Шуңа күрә менә бала үтерү нәрсә? Зур гөнаһларга керә. Аллаһ субхана ва тааля нәрсә ди? Ва ла тактулу әүладакум мин имлак. Шушы фәкыйрьлектән куркып, ашата алмам дип куркып, балаларыгызны үтермәгез ди, чөнки Аллаһ аларны ашата. Без бары тик сәбәп кенә кылабыз. Һәм тормышта да менә күргәнебез бар бит. Бала килү белән, балалар хәтта күбәю белән ризык арта. Эшебез күбәя, керемебез арта. Уйламаган, көтмәгән җирдән ризыклар килә. Аллаһ Тәгалә әйтә, мин ашатам ди. Һәм өченчесе нәрсә ди? Аннан соң нинди ди? Сумма ан тузания халилата җарика. Күрше хатыны белән зина кылу ди. Зина. Шулай ук зур гөнаһларның берсе. Бигрәк тә аның зинаның куркынычлыгы үсә, бигрәк тә күрше хатыны яки күрше ире белән булса. Бу тагын да кайбер галимнәр әйтә, гади зинага караганда, менә гади ун хатын белән зина кылу ди, күпкә хәерлерәк ди бер күрше хатыны белән зина кылган караганда. Әйе, хәерле дигән сүз Алла сакласын инде бу хуплый торган түгел, әмма куркынычлыгын күрсәтер өчен генә әйтәләр. Чөнки күрше хатыны белән зина кылу күпкә куркынычрак гади бер хатын белән зина кылуга караганда. Ни өчен? Чөнки күрше ислам динендә күрше туганнардан кала иң якын кешеләр. Шулай булырга тиеш. Динебез иман әһелләрендә. Аларга зыян салырга ярамый, аларга ярдәм итәргә кирәк. Шулай бит. Дин буенча күрше ышана торган, ярдәм итә торган, авырлык вакытында аңа ярдәм сорап керә торган шундый ышанычлы кеше. Һәм син, әгәр дә аның хатыны ире белән зина кылдың икән, син шушы диннең нигезе булган Шулай бит асылына күрше белән яхшы мөгамәләттә яшәгез ди. Иман китермәс ди, шул кеше ди, кем кешенә ди, күршесенә зыян сала икән ди. Тулы камил иманлы булмас ди. Әгәр дә күршесе аның зыянлыгыннан имин түгел икән ди. Чөнки күрше гадәттә сиңа ышанасың. Шулай бит. Һәм шушы ышанычына хыянәт кыласың. Һәм әле ул зина болай да куркыныч. Чөнки Аллаһ Тәгалә ла тәкрабу зина ди, зина кылмагыз дими, зинага якын да бармагыз ди. Зина кылма дими, якын да бармагыз ди, зинага китерә торган сәбәпләрне дә кылмагыз ди. Чит хатыннар белән анда елмаешып, көлешеп анда бергә калып уйнап йөрмә. Чөнки ул зинага китерергә мөмкин. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаху да сахих хәдисендә әйтте бит. Әгәр дә ди өммәттә ди, халыкта ди ике гөнаһ тарала икән ди, белсен ди бу халык ди Аллаһның газабын үзенә хәләл кылды ди. Белсен ди шушы өммәткә ди Аллаһның газабы килер ди. Нәрсә ул? Риба процентка акча бирү яки алу, киң таралу һәм зина. Бүгенге көндә шуны күрәбез. Чөнки зина. Без татар, мин мусульман дип йөрибез. Балаларыбыз кая йөри, кем белән йөри, нәрсә эшләп йөри безгә бәрібер. Никахсыз инде татар балалары гражданский брак белән, шулай бит, никахсыз гаилә корып тора башладылар. Һәм аңа бәрібер. Әйтми дә ул. Күңелендә дә бер нәрсә юк. Ни өчен? Чөнки ул шушы гөнаһның куркынычлыгын аңламый. Ни өчен аңламый? Чөнки шушы аят хәдисләрне, шушы газап килә торган аятларны белми. Аннан соң сорау туа, ә ни өчен соң безгә шушындый мәшәкать килде, шулай бит? Пандемиялар, иминсезлек, сугыш, ришвәт, золымлык. Картлар йортына илтеп куялар, ятимнәр йорты арта. Сана бетерс төрле гөнаһлар. Күңелдә тынгысызлык, бөтен нәрсә бар, әмма риза була алмыйм, канәгать була алмыйм. Ни сәбәпле? Шушы гөнаһларыбыз безне биләп алды, без гөнаһларыбызда тончыгабыз инде. Тончыгабыз. Инде изгелек белән сулыш ала алмыйбыз. Чөнки гөнаһта без батабыз. Һәм шушы гөнаһыбызда батып, тончыгып, төрле-төрле бәла-казалар килә. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ва ма асабакум мин мусибатин фабима касабат айдикум. Сезгә килгән бәла-казалар, проблемалар ди, үз кулларыгыз белән эшләп алган гөнаһлар сәбәпле ди. Балаларыбыз, оныкларыбыз зина кыла. Коммерческий зина белән шөгыльләнә. Без шунда ярар инде, иң мөһиме сакланыгыз. Олы яшьтәге апалар, әниләр, әтиләр, абыйлар шулай дип әйтә. Иң мөһиме сакланыгыз. Алла сакласын. Нинди безнең акылыбыз зәгыйфьләнде. Шуның хәтле фәхешлек, бозыклык тарала. Без күз йомабыз, безгә бәребер. Кызларыбыз каядыр кемнәр белән йөри, бәребер. Аллаһ Тәгалә якын да бармагыз дип әйтте. Ни өчен соң шундый чирләр киң таралды? Спид булсынмы, гепатит булсынмы, вич булсынмы, башка төрле белмәсле. Менә шушы гөнаһлар кылган саен, шушындый чирләргә без күмеләбез. Аннан чыгу юлы нәрсә? Шушы гөнаһны кылудан туктау. Шушы гөнаһлардан без сакланачакбыз икән, Аллаһы Тәгалә безнең дә җәмгыятебезне чистартачак. Аллаһ Тәгалә Коръәндә нәрсә ди? Аллаһы Тәгалә бер кавемне дә үзгәртми ди. Ул кавем, ул халык үзен үзгәрткәнчә хәлек ди. Менә без, менә мин дип, менә мин. Һәр кеше үзенә җаваплылык әйтә. Алай икән, менә мин үземне бүгеннән үзгәртәм. Зина кылмыйм, риба алмыйм. Шулай бит, аборт ясатмыйм, никахлы гаилә белән яшәгән. Аллаһка тиңдәшлек кылмыйм, күңелемне Аллаһ белән генә бәйләп яшим дип. Кешелекле булам, золымлык кылмыйм, гадел булам дип яшибез икән. Менә мин, һәр кеше менә мин дип яши башлый икән, Әйе, бер ел эчендә генә үзгәрмәс, әмма 10 елыннан соң, 15, 20, 30 әз булса да инде үзгәреш сизеләчәк. Бигрәк тә безнең балаларыбыз, оныкларыбыз бу үзгәрешен тагын да сизәчәк. Әгәр дә инде киресенчә гөнаһтан гөнаһка, без инде упкынга гына төшәчәкбез. Алла субхана ва тааля шушы хәдисләрне аңлап, шушы аятлар белән фикерләп, тормышыбызны яктылыкка, нурга алып барсак иде. Субханакалла бихамдик, ва ашһаду илля ва астагфирука ва атубу илейк.